Сәлам, дуслар! Бүген бездә кунакта Илгиз Шәйхразиев. Бүген җырлаячакбыз. Ай, югары. Кызлар әйттеме, җырлыйбыз дип. Ай, югары. Сәлам, Илгиз. Ничек Сәлам. хәлләр? Шәп. Менә, Илгиз, сиңа бер соравым бар. Ә, Синең көнгә ничә сәгатең үтә җырлап? 23 сәгатем үтә. Ә бер сәгатен нишлисең? Бер сәгатен мин сөйләшәм. Шәп, Илгиз, ә, бүген әле сине җырлатырлар да, шуңа әзерләнә тор, студиягә уза тор. Рәхмәт бик. Артыңа карама, ташла башла эшеңне яңадан. О, болай булгач, дуслар, болай икән бу. Әйдәгез, кызлар, студиягә уза торыгыз, чөнки безнең Илгиз инде килеп җитте. Дуслар, туры эфирдан бер кая да югалмагыз. Әле тапшыру вакытында туры эфирга э, күп тапкыр чыгып керәчәкбез. Тары җире, киндер җире. Ә, Кушамат бар иде, чекист диләр иде инде. Сиңа шулай дип әйтсәләр, әйе, мин рыжий дип әйт. Чөнки син рыжий диде ул миңа. Га, таба кайта, га, таба кайта, га, таба кайта, га, га, га. Һәммәгезгә дә кайнар сәлам. Бүген бездә кунакта Илгиз Шәйхразиев. Башлыйбыз. Экспериментлардан курыкмый торган җирән татар егете Илгиз Шәйхразиев. Ритм н блюз, рок-н-ролл, татарча фолк, җырның ертыгы юк. Бигрәк тә Илгиз кебек яратып җырлар иҗат итсәң һәм шулай ук яратып башкара алсаң. Илгиз Шәйхразиев. Илгиз, ә менә Илгиз Шәйхразиев дигән җырчы, ул башкалардан нәрсә белән аерыла менә синеңчә? Үзеңчә. Сине башкалардан аера торган Беренчедән, минем исемем Илгиз, икенчедән, фамилиям Шәйхразиев. Өченчедән, э, белмим нәрсә белән аерыла. Ну, без һәрберебез бер-беребездән аерылабыз, нәрсәдер, э, ничектер үземне, ничектер аерып өстенрәк яисә кимрәк итеп күрсәтәсем килми. Ә синең менә синең стилең ничек дип атай алабыз без сине? Ничек э, дөресенә бармы аның? Илгиз стайл. Илгиз стайл. Әйе, бәлки шулай. Юк, мин мин төрле стильләрдә эшлим. Ул да булса әйтеп үткәнчә R&B, джаз, фанк, халык җырларын башкарам, яратып. Һәм эстрада, ретро җырларын яратып башкарам. Гомумән, үземне ниндидер бер кысаларга, ниндидер бер жанрга, стильгә үземне кысасым килми. Мин ул яктан килеп чыгамы, килеп чыгымыйм, килеп чыкмыймы? Үзең ничек телисең, шуны Үзем ничек телим, шулай эшлим. Шәп, шәп. Илгиз, күргәнеңчә, безнең монда яшьләребез утыра. Менә Ләйләнең соравы бар сиңа. Илгиз абый, исәнмесез. Фотоларыгызга караганда, сез һәрчак шундый э, елмаючан. Э, сезгә карагач, сез э, бик оптимистик дигән фикер туа. Э, бу чыннан да шулаймы? Бәлки чыннан да шулайдыр, э, тормышта төрле хәлләр була, инде кайчакта уйланырга да туры килә, уйламыйча тормышта э, бик җиңел түгел. Тик мин э, күп уйларга яратмыйм. Күп уйлый башласаң, баш авырта башлый, борчыла башлыйсың. Әзрәк кенә тилерәк булсаң, дөньяда яшәү күңеллерәк икән ул. Ничек үзеңне күтәренкерәк кәефтә йөртергә? Ну, барасың урам буйлап, кояш яктырта, чыпчыклар сайрый, каршыңа шундый матур-матур кешеләр килә. Әле колагыңда берәр яхшы музыка булса, ул инде булды бәхет. Ә нәрсә тыңларга яратасың син гадәттә? Кемне тыңлыйсың син? Менә хәзерге вакытта менә. Менә бу көннәрдә бәлки. Хәзерге вакытта минем ел саен Яңа ел җитәр алдыннан минем картотекада дип әйтик инде Джордж Майкл килеп чыга. Чөнки Last Christmas дигән җыры белән ул мине декабрь буе ул мине шулай озата. Әйе. Last Christmas, анда инде тагын Джордж Майклның бөтен-бөтен җырлары менә ияреп китә. Әйе, мин шул елга бер яисә ике тапкыр чирләп алам әлеге артист белән. Алайса, ә хәзер без Илгизнең үзен тыңлап алабыз тагын бер кат. Менә шундый берлегән ул безнең Илгиз. Илзиләнең соравы бар иде. Сәмс Илгиз абый, беләсезме, сез шундый ирек йөртүче кешегә ошагансыгыз. Бу чыннан да шулаймы? Бәлки чыннан да шулайдыр. Бәлки бу минем эчке халәтемдер, бәлки бу ничектер бер тормыш ны күргән дип әйтә алмыйм инде. Ничектер теге тормышны узгач, аңлый башлыйсың, күп кенә кысалар безнең башыбызда һәм алардан арынырга кирәк. Бәлки шул әзрәк кенә күренәдер. Ә гомумән нинди кысалар менә син аны үз, үз тәҗрибәңнән бер нәрсә сөйли аласыңмы безгә? Гомумән ирекле булу нәрсә ул синең өчен нинди? Алайса син аңлагансың икән күпмедер вакыттан соң. Без бик күп игътибар итәбез кеше нәрсә әйтер дигән төшенчәгә. Менә ул минемчә иң зур иң зур ялгышу, әйе. Чөнки кеше туктамый ул сөйләүдән. Эт өрә тора, бүре йөри тора диләр. Эт өрә тора, бүре йөри тора. Юк, менә кеше нәрсә әйтер дип яшәсәң, ул инде димәк син алар өчен яшисең кебек булып чыга. Ә бу синең тормышың, бу тормышны син яшисең. Һәм Алла бер сала теләсә, бер 70-80 80 яшьтә син шушы үзеңнең тормышыңны искә алып, менә бит ничек матур, гүзәл күренешләр булган минем тормышымда дип искә алыр өчен бүген үзеңнең тарихыңны язырга Үзең язырга тиеш. Әйе. Илгиз, менә син мөнәҗәтләр дә әйтәсең бит әле син, әйме? Ул хәзер дә дәвам итә торгандыр бит инде. Хәзер дәвам Хәзер дәвам итә. Гомумән, син менә әйттек төрле стильләрдә, әйттек. Шуңа күрә минем сиңа бер кечкенә генә бирем булачак хәзер. Менә монда өч җыр. Һәм син шуларны сайлап алып, җырларга тиеш буласың. Һәм өчесен дә өч төрле стильдә. Беренчесе, Беренчесе джаз. Кайсын сайлыйсың? Алар бик танылган җырлар. Так. Ну, син аларны шундый джаз стилендә җырларга кирәк булачак. Кайсын аласың беренче? Әйдәк. Уртасыннан башлыйк. Оп. Тал бересе, тал бересе, тал бересе талларда. Әйе. Хәзер бөтенесе аңлаячак, ничек мин дөрестән дә җырлыйм. Так. Талы бересе, талы бересе, талы бересе талларда. Талы бересе, талы бересе, талы бересе талларда. Сандугачым әйтеп сайра, сөйгән ярым кайларда? Браво, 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 браво. Так. Так. Хәзер сайлый торганы рэп булачак. Рэп. Рэп. Моны монда куйсаң ярыймы? Ага. Ап. Угу. Ә буны беләсезме, хәзер мин slow rap булачак. Ярар. Slow rap. Чөнки чөнки монда хәрефләр бик күп, мин алай тиз укый белмим. Әйдәгез бер ритм миңа, давайте. Күпме күзләр күреп онытылган, а, а, күпме йөзләр чыккан исемнән, ага. Күпме сүзләр киткән хәтеремнән, ә син, ә син, һаман, һаман, һаман исемдә, а. О, шәп, шәп. Молодец. Ә кара әле шулай теләсә кайсы җырны төрле стильдә җырлап була да, төрле стильгә күчереп буламы? Бөтен Әлбәттә, җырдамы? әлбәттә инде хәрефләр бит бер төрле, сүзләр бер төрле. Так, соңгы җыр. Монысы сайлау рок. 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 Әйдә. Әйдәгез киттек. Тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире, тары җире, киндер җире, тары, һәй, тары. Фәннур, ничек анда хәлләр интернетта? Бармы сораулар? Бер-ике кызыклырагын укып җибәр әле. Интернетта барысы да шәп, безгә сораулар монда явып кына тора, Илгиз. Ә, менә беренче сорау. Илгиз, карап-карап торам да, бик гади, ачык булып тоеласың. Әллә шундый булырга тырышасың гынамы? Әлбәттә, без төрле булабыз инде, әйме? Гадәттә артист кеше ул тагын да катлаулырак булырга мөмкин. Һаман кеше алдында әйме син? Әйе, кеше алдында. Ансы да бар, син әзрәк кенә үзеңне тотырга тиешсең. Ансы да бар. Тик бу инде хәзер ничә еллар дәверендә минем гадәтем. Мин үзгәрәм дип әйтә алмыйм кеше алдына чыккач. Тик мин әлбәттә әзрәк кенә күтәренке кәефтә. Мин яратмыйм, кайчан кеше мине күреп моңсулана. Мин киресенчә аның күңелен күтәрергә тырышам. Бәлки шуннан барадыр ул. Әлбәттә, ничектер шулай, ничектер шулай үзеңне төрле урында төрлечә тотасың. Әйе, төрлечә тотасың. Ну, син кояш кебек чынлап та. Рәхмәт. Илгиз, икенче сорау. 5 елдан соң тормышыңны ничек итеп күз алдыңа китерәсең? 5 елдан соң. 5 елдан соң мин филармония концертлар залында Илгиз Шәйхразиев һәм аның якты җырлары дигән бенефис үткәрәчәкмен, концерт үткәрәчәкмен. Әйе, мин утырачакмын анда кырыйда гына, шунда таяк тотып һәм 5 елдан соң таяк. Һәм яшь башкаручылар минем җырларымны матур итеп башкарачаклар. Әйе. Һәм миңа күп итеп алкышлар булачак, һәм мине мактаячаклар. Амин дияргәме соң инде, юкмы? Әйтегез, әйтегез, әйтегез. Илгиз, ә менә син 5 ел элек нәрсә турында хыяллана идең? Менә 5 ел элек үткәнгә кире кайтсак. Беләсезме, мин шуны аңладым, еллар узган, узган саен хыяллар да әзрәк кенә үзенең мөһимлеген бәлки арттыра, бәлки әзрәк кенә киметә дә, әйе, кими дә. Җиләс дип әйтим мин үземне. Мин алай хыяллансам да, мин ничектер бик мөһим карамыйм әйбергә. Менә ничек бара минем тормыш, менә ничек минем килеп чыга, мин әлбәттә үземнән нәрсәдер, нәрсәдер көч чыгарам инде. Тик мин ниндидер була алмас хыяллар белән яшәмим. Менә миңа булганы шөкер. Шулай дип әйтсәм була. Әмма без бит видео язмалар, без сине 5 кенә ел түгел, бер 7-8 ел элек булган Илгиз Шәйхразиевны карап китик әле. Карап китик әле. Атлар идем яныңа, очар идем яныңа, бәгырем. Бу бер ничек укыган вакытыңда кайчан бетердең соң? Мин Соңгы курс булдымы? Унынчы елда Унынчы ел бетердем, бу булган бәлки инде соңгы ел булгандыр, бәлки тугызынчы елда булырга мөмкин. 8 ел элек. Менә Сигез сиңа ел менә. элек Син булган миңа төшергән видеоязма. әлеге видеоязманы. Сез киңәшләргә колак саласызмы ул? Һәм тормышыгызда иң акыллы киңәш нинди була ул? Киңәшләргә әлбәттә колак салам. Беренче сорау дип әйтик инде. Әлбәттә, миңа яхшылык теләгән кешеләрнең киңәшләренә колак салам. Иң акыллы киңәш, бәлки, don't worry, be happy. Борчылма, барсы да яхшы булыр. А, борчылма, бәхетле бул. Менә шул киңәш минемчә, мин, а, ул ул җырны, ул киңәшне атнасына бер-ике тапкыр булса тагын тыңлыйм һәм сеңдерәм үземә. Илгиз, монда без үткәннәрне искә төшереп утырдык та, мин синең интервьюңны укыдымы, синең турында язылганын, син биологияне бик яраткансың икән мәктәптә. Дөресме ул? Дөрес. Без хәзер тикшереп карыйк әле, син җыр юлыннан китеп ялгышмадың микән биологияне ташлап? Сиңа бер-ике сорау биреп алыйм әле. Әйдә. Так, кайсы җан ияләренең йөрәге өчәү? Бәлки бөҗәкләр? Юкмы? Юк шул. Подсказка. Подсказка залы. Кальмар, сигезаяк һәм Сигезаяк ул һәм крокатица. Үрмәкүчләр. Юк, сигезаяк судагы сигезаяк, осьминог. А, менә Өч йөрәкләре бар. Менә шундый Өч йөрәкле. Өч йөрәкле җан ияләре була бит, ә? Без без бер йөрәк белән түзә алмыйбыз. Без йөрәк түзә алмыйбыз. Әйе, алар өч йөрәк белән, эх, мескеннәр. Каты гашыйк булалар да алар инде. Әйе. Өч йөрәгең булса. Куян кылыймы? Куян бит кылый дип әйтәләр. Кылыймы? Минемчә, ул кылый, ул аның күзләре ике якка карый бит. Кылый түгел икән шул. Шулаймыни? Әйе, ул гадәти просто. Ничек карыйсы килә, шулай карый ул. Зәңгәр канлы җан ияләре. Моллюсклар. Әйе. Менә бит, аларның каннары зәңгәрме? Голубая кровь. Менә бит, голубая кровь. Аристократлар. Аристократлар. Һәм соңгы сорау. Ага. Үз авырлыгыннан 10 тапкыр зуррак йөк күтәрә торган җан иясе. Үрмәкүч. Ай, әй, үрмәкүч. Юк, кырмыска, кырмыска. Димәк, бөтен бөҗәкләр һәм җан ияләре уф дип куйдылар хәзер ярый әле Илгиз биология буенча китмәгән дип. Юк, мин бик ярата идем. Мин ул анатомия, биологияләрне һәм мин ярата идем географияне, менә ул теге аларның биосфераларны, кайда алар яшиләр, ни өчен алар анда яшиләр. Ә хәзер кызыксынмыйсыңмы андый андый Кызыксынам, хәзер дә кызыксынам. Йолдызлар белән кызыксынам, әйе, әйе. Астрономия белән кызыксынам. Миңа бик кызык әзрәк кенә баш миен кытыклау өчен һәм әзрәк кенә үзенең дөньяга караш киңәя һәм чиксез була башлый бер заман, чөнки бу галәм турында уйлый башласаң, ул ярый да без менә шундый утырабыз шушы бүлмәдә, ә бит нинди зур галәм безнең өстебездә, ул бит башка сыймаслык һәм әзрәк кенә фәлсәфи уйлар да керә башлый. Минемчә, шул астрономия белән шөгыльләнгән кешеләр, алар зур философлар. Зур философлар һәм аның ише әйберләрне нечкәрәк кабул итәләр. Илгиз абый, гадәттә җирән чәчле, рыжий чәчле балаларны мәктәптә үртиләр. Ә сезне үртәсәләр, сез үпкәли идегезме? Мине ничектер үртәгәннәрен хәтерләмим. Бәлки бер-ике тапкыр булгандыр. Тик мин үземне ничектер аның хәтле үртәгәнен хәтерләмим. Миңа берсендә әти шундый киңәш бирде. Сиңа шулай дип әйтсәләр, әйе, мин рыжий дип әйт. Чөнки син рыжий диде ул миңа. Мин аны кабул иттем, мин аны, менә мин үземә аны сеңдердем. Мине үчекләмиләр иде, хәтерләмим ансын. Дуслар гына яратып әйткән, әйтсәләр, ансына мин беркайчан да үпкәләми идем. Бүген дә миңа әйткәлиләр. Ул инде нормаль күренеш минем өчен. Кушамат бар иде, чекист диләр иде мине. Нигә? Илгиз чекист. Мин аның нәрсә аңлатканын белми идем, шуңа күрә үпкәләми идем. Илгиз һәм чекист ничек тә туры килми бер-берсенә. Әйе, ә инде үсә торгач чекистларның әзрәк кенә нинди өлкәдә эшләгәннәрен белгәч, ничектер яра булды, Салават җитәрдер дип әйттем дә мин аңа, шуның белән бетте. Җирән дигәннән, менә син көнбагышлар яратасыңмы ул? Көнбагышлар? Әйе, ә һәм синең Франциядәге, Нидерландта туганнарың юк балай болай? Юкмы? Белмим, әле Франциядән Татарстанга шалтыраткан кешеләр булмады. Безнең оныгыбыз сездә яши дип. Менә хәзер карыйк әле менә экранга. О! О! Син Ван Гог белән бит сез кара. Ничек туган түгел, сез күз төсләрегез дә бер үк төсле. Менә бит, карагыз әле, бу бит, менә Син игътибар иткәнең бар идеме үзеңнең Юк, мин шуңа? менә моңа игътибар иткән юк иде. Юк иде Ван Гогны? Юк, юк, юк. Менә бит, рәхмәт, рәхмәт. Бәлки минем бабаем монда чабып үткәндер монда. Татарлар бит чапканнар Европаны, былайга да, тегеләйгә дә чабып йөргәннәр. Кайсы хатаңны беркайчан да кабатламаячаксың? Белмим, әйтә алмыйм, нинди хата. Мин Үкенеч калмадымы шуның? Үкенечләр. Шулай эшлисе булмаган дип. Юк, андый, менә әгәр дә мин берәр нәрсәне вакытында искә төшермим икән, яисә җавабын таба алмыйм икән, димәк, димәк, андый уйлар белән яшәмим. Син кайсын сайлыйсың? Килеп чыкмаса да эшләп караунымы, әллә дә ул омтылыштан баш тартунымы? Әлбәттә, килеп чыкмаса да эшләп карау. Әлбәттә. Эшләп карап ялгышу ул хәт дәрес булырга мөмкин сиңа. Ә инде куркып тору, кем нәрсә әйтер, ничек кабул итерләр, ул әйтүемчә кеше сөйли тора. Гомер уза тора, әйе. Моны эшләп тә карамадым дип әйтеп үкенгәнче, әйе. Эшләп карарга кирәк. Рэп төркеме белән җырлап карарга кирәк. Әзрәк кенә үзеңә сакал үстереп карарга кирәк. Менә күрдегез, мин үстердем, мин шулай курыктым. Э, чөнки э, концертларга чакырганда анда бит инде сине бер төрле күз алдылар. Ә монда сакал белән килеп керәсең э, сәхнә артына. Ох, дип куялар, әйе. Тик монда бит тавыш үзгәрмәгән, артист шул ук. Инде кабул итәләр. Бер тапкыр без аның белән телевидениегә барган идек. Шунда интервьюда утырганда мин әйтәм, без менә Илгиз белән мин татарча сөйләшәм акциясе турында сөйләргә килдек, чөнки без э, икебез дә татарның типик типажы. Мин әйтәм, менә мин шул кыпчак якларына тартам, ә ул мин әйтәм, безнең Чыңгыз хан кебек шундый. Э, дип э, көлдек. Менә Илгизне тышкы кыяфәтен белгән кеше аңлый инде нәрсә турында сүз бара. Шунда көлешкән идек бик каты. Ул Илгизгә бик ошады, чөнки аны һәрвакытта да, минемчә, азаплыйлар гел. Ни өчен син шундый сары, син бит татар, фәлән-сәлән, син шул, нидер инде мары яклары кереп киткәндер, удмурт ягы кереп киткәндер дип, минемчә, аннан гел Шулай аны төрттереп алалар. Ә, аңа ул бик рәхәт булды, шуңа күрә э, һәрвакытта да менә бер киңәш Илгизгә әйтегез. Илгиз, син чын Чыңгыз хан кебек дип. Һәм инде Илгиз сиңа сорау, ә, иҗатның дәвамы буенча. Ничек уйлыйсың, кайсы якка үсергә? Уңышлар сиңа. Тәбристән менә шундый сорау сиңа. Ә, сорау. Үсергә дә үсергә, яңа җырлар язырга, үзеңне э, нидер яңа жанрларда татып карарга. Кая татып карамадың әле син үзеңне? Бик уйлап килгән бар. Рокта татып карамадым менә, рок. Ну без бу тапшыруда башладык инде бүген. Әйе, бүген башладык. Тары җире киндер җире белән. Тары җире киндер җире. Хәерле булсын. Бәл, бәлки моны э, бер төрле э, эшли башларгадыр инде. Хәзер бүгендән үк студиягә барып. Әйе. Тар җир. Ул бит шундый рокча яңгырый. Илгизнең биючеләре булмаган вакытта Тәбрис сәхнәгә чыгып биеп тә йөри икән кайсы вакытта. Ә инде Илгиз сүзләрен онытып җибәргәндә җырының Тәбрис дип җырлый икән. Менә безнең махсус хәбәрчебез Фәнис Җиһанша безгә махсус Җәдит фесттан төшереп җибәрде бу видеоны. Так, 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 так. Илгиз абый, исәнмесез? Сез юк дип әйтә беләсезме? Һәм бу сүзне еш әйтергә туры киләме? Юк дип әйтергә өйрәнә башладым соңгы арада гына. Чөнки э, эштә күбәйде, э, нидер вазифалар да минем өстемдә күбрәк була башлады. Һәм э, туры килә башлады. Әйтергә, әйтергә әлбәттә яратмыйм, чөнки кеше ярдәм сорап килгәч, э, димәк, ул э, сиңа ышана инде. Миңа ышана һәм миннән ярдәм сорый. Э, аңа минем ярдәм кирәк. Тик кызганычка каршы шулай шулай туры килә. Ничектер яшь барган саен инде ниләр куясың? Приоритетлар куясың. Бу миңа кирәк, ә монысы кирәк түгел. Һәм инде әзрәк кенә үзеңне бушатасың, вакытыңны бушатасың. Ниндидер бер э, чыннан да минем тормышымда мөһим әйбергә э, үзеңнең вакытыңны һәм көчеңне күбрәк кую дигән уй белән яши башлыйсың. синең белән фал ачабыз. Мин сиңа әйтәм, менә бу китапта шул биттән шул шул юлларны ач, ач дип. Һәм син шуны үзең хәзер үз көеңә җырлап биргә. Үзең теләгән стильдә җырлап бир бер 3-4 юлын. Гаяз Гыйләҗев. Бу Аяз Гыйләҗев китабы эләкте. А, Аяз Гыйләҗев. Так, мин әйтим, әйеме? 36 бит. Башыннан беренче беренче юлыннан. Һай, биек тә соң Сәләхетдиннәрнең читәне. 96 бит. Угу. Өченче юл. Өченче юл. Монысы бүтән стильдә инде хәзер. Га, таба кайта, га, таба кайта, га, таба кайта, га, га, га. 272 бит. 270. Андый бит бар. Бар монда. Бар, бар, бар. Бик күп хәреф монда. Юллар. 272. Бишенче юлдан алып сигезенче, ну ярар, җиденче юлга кадәр. Так, әйдә киттек. Бер, ике, өч, дүрт, биш. Угу, как раз абзац башы. Киттек. Иң башта Бибинур кадимнәр калган. Чит-читләре күгәреп тоттан тоныкланган. Көзгесен чына Көзгесен чолан почмагына чыгарып атты. Да ике тәрәзә арасына түргә бәләкәй булса да көмеш кереп Хоп! Ак көзге кайтарып элде. Бу опера булды, әйме? Шәп. Әле җомга көн кич белән э, Илмир Низамов белән берәр нәрсә моны эшләргә кирәк, әйме? Безнең күпме идея булды калептән. А, бу вообще. Әле тагын бераз утырсак әле монда. Моңа опера язырга кирәк менә шушы әсәргә. Бәлки, җомга көн кич белән. Бәлки 35 яшем, менә монда бер сорау булды, 35 яшь нәрсә булыр? Бәлки мин опера язырмын әлеге әсәргә. Шәп. Минем бер соравым бар. Гаилә кору тормышыгызны үзгәрттеме һәм ничек үзгәрде? Гаилә кору, әлбәттә, э, тормышның ниндидер бер э, мөһим һәм мөһим булмаган э, өлешләрне үзгәртә һәм әйткәнемчә приоритет куя. Мәсәлән, шул ук гаилә дигән төшенчә тормышта хайран урын ала башлый өйләнгәч. Һәм инде ниндидер бер кирәккән, кирәкмәгән эшләргә үзеңне сарыф итәсе килми. Мин ул вакытны лучше, урысча әйтмешли, өемә кайтып, балалар белән утырып, яисә урам, яисә урамга чыгып, паркка барып, шулай балалар белән, гаиләм белән үткәрәм. Бу Илгиз Шәйхразиев иде. Калеб бүгенгә тәмам. Хушыгыз! Калеб тапшыруның чираттагы чыгарылышы тәмам. Э, Илгиз безнең монда басып тора. Илгиз, менә бер сорау бар. Бүген синнән нәрсә сорарга оныттык? Нәрсә белмичә калдык синең турыда? Миңа ничә яшь? Илгиз, сиңа ничә яшь? Миңа 30 яшь. Яшь бит әле, Илгиз. 30. Ну, әй инде шулай дип карасак, без бит без позитив яктан карарга тиеш. Миңа 30 гына яшь әле, дуслар. 30 гына яшь, дуслар, Илгизгә. Илгизнең әле барысы да алда. Уңышлар сиңа, Илгиз. Рәхмәт бик зур. Әле очрашырбыз дип ышанып калам. Чакырыгыз. Ничек сезгә, кызлар, бүгенге тапшыру? Безгә Илгиз абый белән аралашу бик ошады. Аның ул бит инде җырчы да, ул инде безгә э, рок буенча да әйтеп күрсәтте, җырлап күрсәтте. Э, аңа бу тапшыруга килгәнә бик зур рәхмәт. Минем тагын бер соравым калды. Илгиз абый, сине сакалың белән йөрүен ничек йөрисең син аның белән? Ә менә бу сорауны син икенче юлы аңа бирерсең. Ә яраткан тамашачыларыбыз, сезгә дә бу тапшыру ошаган дип ышанып калабыз. Киләсе якшәмбегә кадәр хуш-хуш!